Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы студияда сезне мен Лейсан Ханова сәламлим. Бүгінгі төп темаларыбызга кыскача күзәтү тыңлагыз. Комбайнерлар һәм помощниклар безнең һәрберсегә инструктаж үтәләр. Эшне җиренә җиткереп башкару гына түгел, янгын куркынычсызлыгы да мөһим. Басу кырлар коткаручылар күзәтүендә. Мобиль җәмәгать пунктлары үз эшен дәвам итә. Шәһәрдәшләрне беренче чиратта нинди проблемалар борчый? КАМАЗ заводында эшләгән бүтән ниләр башта стройкаларда булыштылар. Шулы бүген дә төзүчеләре белән горурлана. Тормакта 12 меңнән артык шәһәрдәш хезмәт куя. Һөнәри бәйрәмнән безнең репортаж. Көннәр эссе тора, Татарстанда янгын куркынычы саклана. Гадәттән тыш режим 20 августка кадәр дәвам итәчәк. Кызу урак өсте барган бу көннәрдә кырларда да куркынычсызлыкны саклау мөһим. Бу нисбәттән гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре даими рәвештә рейдлар уздыра. Аларның берсендә безнең иҗат төркеме булып кайтты. Уңыш 2016 рейды кысаларында хезмәткәрләр эшчеләрнең белемнәрен генә түгел, янгын сүндерү җайланмалары булу-булмауын да тикшерә. Бүген күзәтү астында ярыш предприятиесе. Участокта 2 комбайн эшли. Урып җыю барган урыннан ерак түгел, янгын сүндерү техникасы кизү тора. Первоначально комбайнер. Беренче чиратта комбайнчы техникасы төзеклеге өчен җавап бирә. Кырда ут чыкканны күрсә, аны тиз арада сүндерү хәстәрендә күрергә тиеш. Шулай коткаручыларны чакыралар. Хәбәр тиз арада янгыннан саклау пультына тапшырыла. Будай җитешкән сабаклары янгын куркынычы тудыра. Сүндерелмәгән тәмәке төпчеге дә ут чыгуга сәбәп булырга мөмкин. Кыр хезмәтчеләре кагыйдәләр белән таныш. Техникада суда янгын сүндерү җайланмалары да булырга тиеш. Рейдларын даими үткәрәләр. Комбайнчылар тикшерүчеләргә күнеккән инде. Комбайнерлар һәм помощниклар безнең һәрберсегә инструктаж үтәләр. Куркынычсызлык кагыйдәсе буенча һәм ут не буенча менә инде безнең комбайнерлар белән бергә пожарный машина чыга. Иртәнге 6-дан кичке 8-гә хәтле комбайннар белән йөриләр һәрбер суга. Инде нәрсә пожарчыкласын өчен тәмәке тотмаска. Рейд барышында кимчелекләр ачыкланмады. Кыр хезмәтчәннәре соңгы елларда куркынычсызлык кагыйдәләренә җаваплырак карый ди коткаручылар. Уңыш 2016 операциясе урып җыю төгәлләнгәнче дәвам итәчәк. Шәһәрдәш законсыз банк операциялары башкару өчен җинаятьчел төркем оештыруда гаепләнә. Республиканың эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре ялганчы банкирларның эзенә төште. Белгечләр әйтүенчә, гаепләнүче законсыз рәвештә банк операцияларын башкарырга теләүче клиентлар эзләр өчен 4 төркем оештырган. Кремне бүлешкәннәр, хисап эшләрен исә 3 кеше башкарган. 8 кеше клиентлар эзләү белән шөгыльләнгән. Акчаны исә банкоматтан салдырганнар. Гаеплеләргә 20 елга кадәр ирекләреннән мәхрүм ителү яный. Төркемдәге 13 кешене кулга алдылар инде. Бу факт буенча хәзер җинаять эше кузгатылды. В общей сложности они извлекли доход. Алар 52 миллион сум күләмендә акча эшләгән. Эзләү барышында яшәү урыннарында полиция хезмәткәрләре берничә дәнә утлы корал, автотранспорт, акча, наркотиклар тапты. Халыкка тагында якынрак мобиль җәмәгать кабул итү пунктлары узган елларда Автозавод районында эшләде. Бу шәһәрдәшләр өчен үзләрен борчыган сорауларны, теләк тәкъдимнәрне җиткерү чарасы дигән сүз. Мөрәҗәгатьләрнең берсе дә игътибарсыз калмаска тиеш. Мобиль кабул итү пунктлары үз эшен дәвам итә. Алар Татарстанның барлык районнарында да эшли. Шул исәптән Чаллыда да. Узган елларда шәһәрдәшләр үз теләк тәкъдимнәрен 3 урында җиткерә алды. Алар 30-нчы комплекста Эссен Грин кибете каршында, Җиңү паркына керү юлы янында һәм күзәтү тәгәрмәче янында эшләде. Вот, давайте присядете, если есть какие-то вопросы, то обязательно поговорите с ним. Давайте пойдем с ними поговорим. Присядете там тихонечко. Мобиль пунктларның 3 көнлек эше буенча гына да шәһәрдәшләрне беренче чиратта борчый торган сорауларын билгеләргә мөмкин. Бу торак коммуналь хуҗалык проблемалары, су белән тәэмин ителеш, юллар. Шулай ук сугыш чоры балаларына социаль ташламалар бирү буенча да мөрәҗәгатьләр шактый. Мы собираем наказы. Без наказларны җыябыз. Алар кандидатларның сайлау алды кампаниясына кертеләчәк. Алга таба сайланган депутатларга бу дәүләт думасында эшләү өчен нигез булып торачак. Михаил Пустовалов тумышы белән Чистайдан КАМАЗ төзелешенә килгән. Хәзер пенсиядә 30-03 йорты өчен җаваплы. Күптән түгел генә йортта яшәүчеләр белән очрашу үткәргәннәр. Анда теләк тәкъдимнәрне язып алганнар. Михаил Пустовалов аларны мобиль пунктка тапшырды. Наказ это один
капитальное строительство внутри дома. Безнең йорт төзелгәнгә инде 43 ел. Капиталь төзекләндерү булганы юк. Кварталара юллардан ачар хәлдә. Сайлауларга үзем даими йөрим. Бер качанда бармый калганым юк. Мобиль пунктлар, автозавод, үзәк комсомол районнарының һәр берсендә 4 көн эшләячәк. Шәһәрдәшләрнең теләк тәкъдимнәрен җиткерү өчен әле тагын 2 атнага якын вакыты бар. Фәрида Сабирҗанова, Рима Алексеева, Валентин Красильников, Яңалыклар. Салымнарны түләргә кирәк. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә 7 ай өчен бюджет үтәлешенә нәтиҗә ясадылар. Шәһәр казнасына бу вакыт эчендә 5 миллиард 45 миллион сум акча кергән. Хәзер салымнар буенча түләнмәгән акча 500 миллион сумны тәшкил итә. Әҗәтләрне киметү буенча актив эш алып барыла. Бу уңайдан чаралар июнь аенда ук башланды. Нәтиҗәдә июньдә салым буенча бурычны 107 миллион сумга киметә алдылар. Ә инде июль һәм август өчен бу сан 25 миллион сумны тәшкил итә. Мэр салым буенча әҗәтне ел ахырына кадәр бетергә кирәклеген искәртте. Чөнки әлеге акчалар шәһәрдә яшәеш көнкүрешне яхшырту өчен тотыла. Естественно, мы этим обеспокоены. Без бу эш белән алга таба да шөгыльләнәчәкбез. Җирле бюджетка салым түләмәүчеләр белән эш алып барыла. Моның өчен эш төркеме булдырылды. Һәм нәтиҗәләрне атна саен күзәтеп барачакбыз. Ә инде салым түләмәүче арендаторларның исем фамилиялары киң җәмәгатьчелеккә җиткерелергә тиеш. Җитәкчеләрнең эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә шәһәр мэры шулай дип белдерде. Бүгенге көндә җир участокларына төзелгән аренда килүчеләрнең 11% буенча бурыч бар. Агымдагы елда законсыз кулланылган 73 участок ачыкланган. Аларның хуҗалары нәтиҗәдә 150 миллион сум табыш алган. Ә инде арендага бирелгән җирләрнең 66% бөтенләй дә файдаланылмаган. Арендаторлар анда берни төземи, өстәвенә җирле бюджетка салым да түләми. В ходе проведенной работы выявлено 483 подобных договора аренды. Тикшерү нәтиҗәсендә 400-дән артык шундый килешү ачыкланды. Хәзер бу эшләр судка тапшырылды. Буш мәйданнар уннарча ел файдаланылмый яткан. Бу шәһәр үсешенә комачаулый. Шулай ук эшлисе килгән кешегә проектларын тормышка ашырырга киртә булып тора. Наил Мәхдиев билгеләп үтүенчә, җирне арендага алып та анда берни төземәгән эшмәкәрләрдән участокларны алачаклар. Бу төр салым җирле бюджетның мөһим өлеше булып тора. Синоптиклар әле алдагы көннәрдә дә эссе булачагын фаразлый. Белгечләр кояш кыздырганда урамда күп йөрмәскә, сусауны басар өчен чәй эчәргә киңәш итә. Чәйне исә лимон яки бал белән эчәргә була. Хәзер умарташларның нәкъ бал аерткан чоры. Аның төрләре һәм файдалы үзенчәлекләре турында алдагы сюжетыбызда. Пигановлар умарталыкларыннан килгән бал Чаллыда танылып өлгерде инде. Бу елда Башкортстан, Адыгея республикаларыннан 40 төрлегә якын бал алып килгәннәр. Организмны тәүлек буена җитәрлек витаминнар белән тәэмин итәр өчен бер кашык бал җитә. 2016 елга уңыш мул булды дип сөенә умартачылар. Быел сирәк очрый торган күкчәчәк балында җыялганнар. Сатуда балның яңа сортлары тәкъдим ителә. Лотос – это мед кушают, в основном мужской. Төнбоек чәчәге балын гадәттә ир-атлар ашый, ул аларның сәламәтлеге өчен яхшы. Дөя чәнечкесе өлкән яшьтәгеләргә кирәк, буыннар сызлавыннан дәва. Нерв системасы өчен яхшы. Кара өрәңге балын май аенда ук аертабыз, иммунитетны ныгыта. Сатып алучылар кыргый умарта кортлары балын яратып ала. Бу бал витаминнар һәм микроэлементларга аеруча бай. Ул экологик чиста. Мондый балны аертмыйлар, агач куышларыннан җыялар. Сатучылар бал күп авырудан дәва ди. Мы представляем мед каштана. Без каштан һәм әстерхан шикләвеге балын тәкъдим итәбез. Аларда табигый йод бар. Калган сыман без авыруыннан файдалы. Бездә акция уза. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Чәчәк балының 3 литры 1000 сум тора. Мед покупали не так давно. Күптән түгел генә бал алган идек, бик тәмле, әниләргә дә алдык. Сатып алган өчен бүләк тә бирделәр, безгә ошады. Ярминкә 21 августка кадәр КамАЗ мәдәният йортында узачак. Сатучылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Җомга көн кич белән төзүчеләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Анда атказанган төзүчеләрне кутладылар, аларга мактау кәгазьләре, бүләкләр тапшырдылар. Чаллының үзенең матур гадәте дә бар. Ел саен иң тырыш төзүчеләргә алтыннан ясалган эш коралы тапшыралар. Быел аңа рәтип ябыштыручы Регина Гыйльманова лаек булды. Шәһәр төзүчеләрен котларга Казан, Мәскәү кунаклары да килгән иде. Бәйрәмнән хәбәрчебез Гүзәл Шихапова репортажы. В этот по-душевному теплый августовский вечер полумиллионный город отмечает один из самых значимых для него праздников, профессиональных праздников – День строителя.
Шалыда барлыгы 100-ден артык төзелеш белән шөгыльләнүче оешма бар. Биредә 12 меңнән артык кеше эшли. Гадәттә мәйданда узган чарага инде лаеклы ялда булганнар да, хәзерге вакытта эшләүчеләр дә бергә җыела, бер-берсен һөнәри бәйрәмнәре белән котлый. Төзелештә эшләгән барлык дусларымны, барлык танышларымны шушындай бәйрәм көннәре белән котлыйм. Барысына да исәнлек, саулык, бәхетле, хәерле гомерләр телим. Гаиләбездә барыбыз да төзүчеләрбез. Мин хәзер үзем пенсиядә калдым. 1973 елдан келіп, 13 елга хәле КАМАЗ заводларында эшләдем. КАМАЗ заводында эшләгән bütün ниләр башта стройкаларда булыштылар. 15 төзедек. ДК КАМАЗ янында бар я, Түргә бурса Түргәлдәндә. Шәһәрдәшләрне котларга республиканың танылган җырчысы Фирдүс Темаев килде. Шаллы халкы ул башкарган җырларга кушылып җырлады. Россиянең танылган премьер-министр төркеме төзүчеләр өчен күчтәнәч әзерләде. Татарча «Ай былбылым» җырын башкардылар. Бәйрәм фейерверк белән төгәлләнде. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, яңалыклар. Бүгенгә менә шулар, иртәгә очрашканга кадәр мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.